Татарстан Республикасының күп милләтле халык яшәгән районнарда ана телен өйрәтү ни дәрәҗәдә, алга китеш бармы? Зона семинар киңәшмәсеннән Мөршидә Җихан репортажы. Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү комиссиясенең зональ утырышы Нурлатта үтте. Анда барлыгы 9 район катнашты. Киләчәккә алып барырга вәгъдә итүче әлеге иҗат үзәге бик күркәм күренә. Әле күптән түгел генә салынган бина. Әмма сәяхәтебез яңа бинадан түгел, тәҗрибә топларга өлгергәннәр эшчәнлеге белән танышудан башланды. Әхмәтзәки хәзрәт Сафиуллин исемендәге белем бирү үзәге Нурлат районының горурлыгы. Үзләре аны тәгълим үзәге дип йөртә. Балаларны дәресләрдән соң, дәресләрдән тыш, укулардан тыш, татар телен, татар милли гырыф-гадәтләрен өйрәтергә тырышабыз. Имам Мөхтәсиб белдерүенчә, укыту Диния нәзарәте рәисе Камил хәзрәт Сәмигуллин раслаган программалар ярдәмендә алып барыла. Бу сыйныфта без бу кабинетта татар теле дәресләр уздырабыз. Безнең татар теле дәресләре генә түгел, балалар белән бергә татар халык ашлары өйрәнәбез. Татар халык ашларының ничек барлыкка килүен өйрәнәбез. Милли киемнәр турында сөйләшәбез, орнаментны өйрәнәбез һәм инде балалар белән сөйләмне, үзаңны күтәрәбез. Тәгълимат үзәгендә сөйләме, үзаңы күтәрелүчеләрнең үзләре белән дә аралаштык. Без монда җомга көне киләбез, 1 сәгать эчендә дәрес уза. Уеннар монда бик кызык. Мин гимназиядә укыйм. Бу дәресләргә мин 1 еллык йөрим. Миңа бик ошый. Ошатып укыгач 1 ел эчендә шактый уңышларга ирешеп була. Мәсәлән, Алена Казакова кебек, ул милләте буенча рус, әмма Татарстанның дәүләт телендә аны тыңлап торган кайбер район башлыклары үрнәк алырлык итеп сөйләшә. Мин бик яратам татар телен. Мин мәктәптә һәм образовательный центрда татар телен өйрәнәм. Миндә күп татарлар, минем дусларым бөтенсе татарлар. Җәмгыятьтә соңгы елларда күзәтелгән тагын бер четерекле мәсьәлә балаларның теле соңачыла, сөйләм җитешсезлекләре дә ешайган. Бу мәсьәләне хәл итү өчен логопедка ярдәмче аппарат та кирәк. Аны алуда ярдәм иткән өчен Роза Сабирова, Марат Әхмәтовка барлык әти-әниләр исеменнән рәхмәтләрен җиткерде. Балаларның сөйләм теле үсешенә йогынты ясаган логопед кабинеты эшләп килә. Биредә без татарча шөгыльләнәбез. Һәр милләтнең баласы белән үз телендә шөгыльләнәбез. Күбрәк инде татарча шөгыльләр татар телендә алып барыла. Кояшкай балалар бакчасы семинар киңәшмәдә катнашучыларның чираттагы тукталышы. Шәһәрнең әлеге мәктәпкәчә учреждениесе татар телен сыйфатлы укыту буенча ресурс үзәге. Биредә ай сайын тәрбиячеләр өчен түгәрәк өстәлләр, квест уеннар, остаханәләр уздырыла. Балалар бакчасы 5 ел дәвамында Сәйяр Республика балалар яшүсмерләр театрлары фестиваленең төрле номинацияләрендә җиңүчесе. Әнә шулай ишек алдында ук сәламләде кунакларны Сәләт сәнгать мәктәбенең яшь музыкантлары. Балалар сәнгать мәктәбенең тәрбия эшләре буенча җитәкчесе Әдилә Юнысова сүзләренә караганда, һәр белгеч үз эшен җиренә җиткереп башкара. Бездә 805 бала укый, 4 направления буенча музыкаль һәм хореографическое, художественное, яңа гына ачылган эстетическое с театральным уклоном. Музыка, бию, җыр аша милли мәдәният һәм гореф-гадәтләрне өйрәтүне максат итеп куйган сәнгать мәктәбеннән соң Кама Аръягы районы башлыклары, шулай ук мәгариф һәм мәдәният бүлекләре җитәкчеләре киләчәккә таба юл алды. Һөнәрле үлмәс, һөнәрсез көн күрмәс дигән борынгыларыбыз. Киләчәк үзәгендә нинди генә кызыклы бүлмәләр, остаханәләр юк икән. Менә биредә керамика арт студия остаханәсе һәм минем кулымда кичкенә генә Зеланд, әйдәгез аннан нинди тавыш чыга икән, тыңлап карыйк әле. Менә мондый матур фигураларны, җәнлекләрне һәм табакларны әлеге кичкенә малайлар ясый.
Кунаклар өчен балалар балчык савытларга татар милли орнаментларын ясап күрсәтте. Бик мавыгып эшлиләр. Эшләгән кешегә комачауламый юлыбызны дәвам иттерәбез. Киләчәк үзәгендә стиль һәм дизайн студиясе дә бар икән. Кызлар монда тегәргә өйрәнә. Димәк инде киләчәктә нинди милли киемнәр буласын, нәкъ без алардан сорый алабыз. Чулпан, исәнме? Әйдә таныштыр әле, нәрсәләр эшлисез сез бу үзәктә? Biz монда күлмәкләр тегәбез. Бүген изү тегәргә өйрәнәбез. Мин үземә футболка теккән идем. Миңа Алиева Рузия Асхатовна булышкан иде. Нурлат районында яшәүче халыкның 25% чуашлар. Районның 6 мәктәбендә чуаш теле укытыла. Киләчәк үзәгенең билингваль студиясенә йөрүчеләрне Надежда Алексеева чуаш теленә өйрәтә. Эпер кунда килдемер Лизаба, Кристина, Ромова, Арина, Анжелика, Матвеева туда. Бик горурланып Андрей Спиридонов дуслары белән таныштыра. Укытучылары кунакларга чуаш теле ана теле дип аталган ачык дәрес күрсәтте. Балалар уен формасында җиләк-җимеш исемнәрен өйрәнде. Хура хурлаганның кара карлыган икәне, шиенең шия икәне игътибар белән тыңласаң аңлашыла. Ни әйтсәң дә төрки телләр охшаш дип шәрехләде Марат Әхмәтов. Бездә дә Нурлаттагы кебек күп милләтле халык яши дип уртаклашты үз фикерләре белән Аксубай районы башлыгы Камил Гыйлманов. 2 класс ачтык үткән ел, быелдан берне ачабыз. Шул вакытта ата-аналарда үзләре менә бүген теләп балаларын татарча укытыр өчен шул менәләргә безнең сыйныфларга бирәләр. Әйтәсе килә, авылларда инде ул әйтик, мәсьәлә куелган җиңелрәк. Анда татар булса инде күбесенчә безнең инде татарча, безнең чуаш булса без анда күбенчә чуашча. Шул вакытта менә безнең ике тел республикада без аны белергә тиеш. Телләр өйрәнү ул халыкны якынайта. Балалар өчен ачылган сәнгать үзәкләрендә тел өйрәтүнең иң үтемле чарасы буларак я җыр, я театр түгәрәге эшли. Киләчәк үзәгендә театр түгәрәге икәү, монысы кичкенәләр төркеме. Менә шушы кичкенә кызлар белән алар гимназиядә укыйлар, 2нче сыйныфта. Без инде Шишмәкәй исемле театр түгәрәге оештырдык. Һәм бик матур театрлар сәхнәләштерәбез. Менә бүген сез Төсләр әкияте буенча сәхнәләштерелгән спектакль күрдегез. 2нче төркем Курчак театры түгәрәгенә йөрүчеләр. Киләчәктән ялкынлы сәлам. Киләчәктән сәлам җиткерүчеләрнең остазлары Роза Сафина. Тиктормаслар дип аталган Курчак театры түгәрәге әлеге бина ачылган чук оеша. Без монда 3 ел йөрибез. Без Габдулла Тукайның эш биткәч уйнарга ярыйны куйдык. Тиктормас артистларның эше биткән, аларга уйнарга да ярый. Ә семинарның пленар өлеше башланып кына китте. Эшлекле сөйләшүдә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, комиссия әгъзасы Камил Нугаев, Татарстан Республикасы Мәдәният министры урынбасары Дамир Натфуллин, Милли мәгариф идарәсе башлыгы Лилия Әхмәтҗанова катнашты. Киңәшмәдә сүз районнарда ана телен өйрәтү, милли мәдәни чаралар үткәрү, милли телләрдә газеталар чыгару буенча эшнең торышы турында барды. Шулай ук бердәм дәүләт имтиханы телләр буенча олимпиадалар, грант конкурслары, ана телен укыту, тәрбия эше, кадрлар әзерләү буенча күрсәткечләр китерелде. Нурлат районының узган еллар белән чагыштырганда алга китеше берничә тапкыр искәртелде. Шуннан да тәҗрибә алырлык, үрнәк алырлык монда бик күп. Менә шын татар телендә сөйләшә балалар, рус балалары шын матур иттереп татар телендә сәламләшәләр, саубуллаша беләләр. Шунда театрлар куялар. Бу бик тә шатландыра. Безнең күрше районыбыз өчен без бик тә горурланабыз. Һәм барлык районнарда да менә бу эш инде менә бу комиссия төзелгәннән соң шуннан да чынлап торып эшли башладык. Татар телен күтәрәбез, үзебезнең милләтебезне югалтмабыз, Алла бирсә. Ә Нурлат шәһәре өчен без бүген бик шат. Менә күңелләр күтәрелә. Шундый рәхәт бу балаларга карап. Район башлыклары белән сөйләшү барышында Марат Әхмәтов ана теленнән бердәм дәүләт имтиханына әзерләгән укытучыларга акчалата премия бирү тәкъдиме белән президентка мөрәҗәгать итәчәген белдерде. Һәм Рөстәм Миннихановның комиссия гозеренә һәрвакыт хәер-хаклы булуына рәхмәтләрен җиткерде. Киңәшмә ахырында Марат Әхмәтов күп милләтле Нурлат районында туган телләрне саклау һәм үстерү өлкәсендә нәтиҗәле хезмәте өчен Алмаз Әхмәтшинга рәхмәт хаты тапшырды.
Эшлекле сөйләшү нәтиҗәле булды, әмма бу әле күлдә бер тамчы гына дип белдерде Марат Әхмәтов Уяв бәйрәме аланында. Нурлатта соңгы берничә ел эчендә бик матур эзлекле эшләр алып барыла. Район телләрен саклау мәсьәләсендә үзенең махсус эш планын булдырды. Шушы план нигезендә шәһәрдә дә, районда да елның-елында матур гына эш бара. Ул теге ватып сындырып эшли торган эш түгел, инандырып, үгетләп, ышандырып бара торган. Шуңа күрә Алмаз Салимовичның бирдә алып барган бу телләр мәсьәләсендәге сәясәтен бик хуплыйм һәм шуңа күрә күрше бик күп районнарга аны без үрнәк итеп кую өчен дә бирегә аларны җыйнап алып килдек. Ана теленең язмышын яңа кануннар буенча ата-ана хәл итә. Мәктәпләрдә ана телен укыту мөмкинлеге бар, әмма иң авыры ата-аналарга төшендерү ди Нурлат районы башлыгы. Әти-әниләр белән эшләргә кирәк. Әти-әни аңларга тиеш. Үзенең балаларын туган телен өйрәтергә, бүген кирәкмәсә дә алдагы тормышта кирәк булырга чыгарга мөмкин ул. Мөмкин генә түгел. Теге тормыштан без белеп әйтәбез инде. Үз балалар тугач, әти-әниләр искә төшерә, туган телне өйрәтергә тиеш дип без. Шуның белән бала чакта өйрәнсәләр, тормышта кулланылсалар да кирәк вакытта искә төшә ул. Дөрес хәрефләрне әйтү, нинди сүзләр, аннарсы инде калганы тормышта җыелып бетерә инде аның. Тел буенча да, мәдәният буенча да, гөрәф-гадәтләр буенча да. Соңгы 20 елда гына да Татарстанның һәр районында диярлек 2000 чамасы халык саны кимегән. Аеруча халкыбызның мәдәни-әдәби бишеге булган авылларда кеше саны азая. Югыйсә соңгы җанисәп алуда киресенчә Татарстанда чагыштырмача халык саны арткан. Димәк, шәһәрләшү шаукымы дәвам итә. Шәһәрләшү гомумән дөнья күләм глобальләшү шартларында милли мәсьәлә кебек четерекле юнәлешнең кыйбласын югалтмау, зур тырышлык һәм күмәк көч таләп итә. Татарстан президенты карамагында оештырылган комиссия әнә шул күмәк көч булсын иде. Мәгълүм мәкалдәгечә, күмәк көч күл күчерә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары өчен махсус Нурлат районыннан.